Рад приветствовать вас на очередной сессии нашего форума. Очрашуның көн кадагында елның төп вакыйгасы Россия президенты сайлауы. Экспертлар тавыш бирү системасының үсеше турында сөйләшә. Две задачи. Безнең алда ике бурыч тора. Берсе тавыш бирүчеләргә мәгълүмат җиткерү, аларның кызыксындырган сорауларына җавап бирү, икенчесе республика халкын 15, 16, 17 мартта узачак сайлауга чакыру. Республики избирателей России. Россия үзәк сайлау комиссиясе рәисе Элла Памфилова бу очрашу өчен рәхмәтен җиткерде. Ул катнашучыларны онлайн сәламли. Я с большим удовольствием принимала участие. Татарстан халкының активлыгы, гражданлык карашы, битараф булмавы, тәҗрибә уртаклашырга теләве шатландыра. Хәзер сайлау кампаниясенең мөһим өлеше бара. Ул киләчәккә зур йогынты ясаячак. Татарстанның үзәк сайлау комиссиясе вәкилләре 2 ай дәвамында районнарга барды, сайлаучылар белән аралашты. В Татарстане вот эта работа, контакта. Татарстанда тавыш бирүчеләр белән менә шушылай турыдан-туры аралашу бик югары дәрәҗәдә оештырылган. Һәр сайлаучы шуны аңларга тиеш: сайлау ул кешенең хакимият органнары белән элемтәсен булдыру мөмкинлеге дә. Когда таким образом общаемся с избирателем. Сайлау ачык узырга тиеш ди белгечләр. Моның өчен участокларга видео күзәтү камералары урнаштырыла, күзәтүчеләр эшлиячәк. Наблюдатель общественный у нас, в отличие от очень многих стран, имеет процессуальный правовой статус. Россиядә иҗтимагый күзәтүченең закон белән билгеләнгән хокукый статусы бар. Ул шаһид кына түгел, контролер. Аның кулында махсус кагыйдәләр бар. Иң мөһиме, ул сайлау комиссиясенең эшен бәяли һәм аңа карата чаралар күрә ала. Әйтик, урында берәр хилафлык килеп чыга икән, күзәтүче аны раслый яки инкар итә. И самое главное, он может обжаловать действия, бездействия избиркомов. Сайлауда мәгълүматның ничек сакланачагы турында цифрлаштыру министры Айрат Хайруллин сөйләде. У нас есть очень сильная школа математики. Бу система инде еллар дәвамында шомарды. Бездә махсус киберштаб бар. Алар бу тармакта мәгълүматны саклау һәм цифрлаштыру чарасын күрә. Тоткарлыксыз эшләр өчен резерв мөмкинлекләр булдырылды. 17 март көнне безнең каналда зур телевизион марафон әзерләнә. Безнең инде сайлауларның соңгы көнендә каналда бик зур 12 сәгатьлек марафон булачак. Һәм аның төп үзенчәлеге менә безгә 30-га якын гаиләләр киләчәк. Балалары белән бергә менә барысы да безнең менә күрсәтәсе килә безнең республиканың шундый гаиләләргә байлыгын. Бүгенге форумда махсус онлайн хезмәт аша сайлаучылар сорауларын бирде. Шулай ук выборы 2024.онлайн сайтында аларга җавап алып булачак. Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.